Республикабызда вакцинация чоры башланды. Аны ясату-ясатмау хакында бәхәс булган һәм булачак. Прививкалар кирәкме, юкмы һәм бу сорау ни дәрәҗәдә урынлы? Эфирда Таяуны нуктасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Менә сабый дөньяга килүдән башлап, беренче көннән үк әлеге сорау ясатыргамы, ясатмаскамы дигән сорау туаймы. Без әле теге сезонлы вакцинациягә кадәр менә шуның турында сөйләшеп алыйк. Гомумән иң беренче безгә инде Тайбәгә сорауны бирәсе килә. Нәрсә соң ул прививкалар? Һәм бүгенге көндә нинди прививкаларны ясату каралган балаларга кичкенәдән үк? Әлбәттә, ата-ана алдында бик зур сорау туа. Прививканы ясатыргамы, ясатмаскамы? Бу ни өчен шулай? Беренчедән, интернетта бик күп информация. Кирәк булганы да, кирәк булмаганы да. Икенчедән, бик күп прививкалар. Шушы вакытта без табиблар ата-анага аңлатып, дөрес юнәлеш бирергә тиешбез. Прививкалар беренче көннән безнең БЦЖ ясала һәм гепатит Б ясала. Әлбәттә, бу һәрбер балага да ясала дигән сүз түгел. Әлбәттә, неонатологлар баланың сау-сәламәт булганын тикшереп, шуннан соң гына прививка ясыйлар. Әмма барлык балаларга да ясату каралган шушларны шулай бит? Әлбәттә, әйе. Әгәр дә баланың сәламәтлеге позволять итә икән, бөтен балага да ясыйбыз. Ә менә әгәр дә ата-ана шул вакытта менә минем ясатасым килми дисә. Менә минем полиомиелиттан ясатасым килми дип әйтәләр икән, әйтик. Бу очракта нәрсә эшлисез? Бу очракта без аңлатабыз. Аңлатабыз аның ни өчен кирәк икәнен, кайчан кирәк икәнен. Бәлки ул ата-ана аңлап бетермидер. Вот шуңа күрә обязательно аңлатырга кирәк. Менә Искәндәр, сез үзегезнекенә ясаттыгызмы балаларга? Беренче балаларга минем 5 бит алар. Беренчесендә яшьрәк вакытта мин ясата идем. Аннан соң дөньяны күрә, кешеләр белән аралаша, аннан соң редакциягә бит инде безгә бик күп киләләр. Хатларда мин соңгы 2 балама, 2 малаема уже ясатмадым, берсендә ясатмаска. Бөтенләй берсендә ясатмаска дигән карарга килдек. Һәм беренчедән билгеле булды, карыйбыз, шул ук табиблардан сорыйбыз. Менә мин әгәр дә ясатам икән прививка, минем балам полиомиелит белән яки бу шир белән ширләүдән 100% гарантия бармы? Баксаң юк икән 100% гарантия. Булмагач ни өчен мин аны ясатырга, баламны авыртырга, ширләтергә тиеш? Иң кызыгы бер, прививка ясаган көнне бала бик каты борчыла, 1-2 көн ширләйме, температуралары күтәрелә. Димәк, организмы каршы килә бит моның, әйме? Ни өчен мин баланы эшләнелә дә бит, ул аны шулай җиңелчә формада уздыру өчен эшләнелә түгелме? Әмма бит аңа карап бер нинди дә нәтиҗәсе булмаячак киләчәктә. Мин ул кадәр белмим, табибны, Шапан ханым. Вакциналь процесс дигән әйбер бар, һәм поствакциналь осложнение дигән әйбер бар. Баланы вакцинациягә әзерләгәндә без, например, обязательно неврологка җибәрәбез. Обязательно баланың неврологический состояниесын оценивать итәбез. Аннары кан анализы, сидек анализы. Менә шул вакытта гына без аны прививкага алабыз. Менә сез әйттегез, теге гомерлеккә булмый ул иммунитет дип. Күбрәк, например, төрле вакцинация була. Һәрберсендә әйтеп булмый, что менә бу прививка гомерлеккә менә монсы ничәдер елга дип. Һәрбер вакцинациянең үз срогы бар. Менә бар шундый җырчы Илһам Шариф дигән, инде аны хәзер сөйләргә мөмкин, әйме? Аның баласы, кичкенә кызы, 2 яшьләрдә, инде 2 яшьләрдән зуррак иде булса кирәк, җырлап, биеп йөри иде, инде аны инде артистка дип бөтенсе әйтәләр иде. Мин бу тапшыруга аны чакырырга да тәкъдим иткән идем. Менә Илһам Шарифның шул баласы бүгенге көндә бик авыр хәлдә. Вакцинациядән кайта да, ятка да бала, шуннан бирле менә хәзер ул йөрми дә, сөйләшми дә, үсми дә, аның бер нәрсәсе дә юк. Ул үсемлек шикелле диләр. Әйме бала турында. Менә шушы хәлгә, бу ата-анага, менә кем иң кызыгы бөтен табибларда юк. Искәндәр, менә хәзер сезнең шулай дип әйтүегез, анда экспертиза уздырылмаган. Төгәл шуннан гына дип әйтеп булмый, шулай бит. Бу очракта экспертиза уздырдыңны, уздырмадыңны, шундый әйбер бар. Вакцинацияны уздырырга дигән таләп куелган. Ул аның планы әле совет чорыннан ук килгән планы бар әйме. Хәтта аның ничә процент уздырылган дигән, минем белүемчә ничә процент уздырылган, ничә процент уздырылмаган дигән таләпләренә кадәр бар аның әйме. Без килгән вакытта, безнең белгәчтән, без бер поликлиникадан икенчесенә күчкәндә, хәзер бер секунд, без икенчесенә күчкәндә врачлар сөенделәр. Ни өчен сөенәсез дигәчтән, менә тагын прививка
ясатмаучылар китеп барды диделәр. Менә шул гына. Сезгә каршы киләсем килә. Ни өчен? Чөнки менә прививка ул исән, сау, сәламәт балага куелырга тиеш. Шулай бит ясаларга тиеш. Бу очракта бәлки Илһамның баласы сау, сәламәт булмагандыр, ниндидер тайпылышлар булгандыр. Әгәр дә Без исән балага куела икән, миңа калса сөйләшәлмибез, без белмибез моның турында, бик күп информация белмибез. Ни өчен бу теманы яңадан мин үземнең бу темага сүз башладым. Чөнки хәзер поликлиникаларда аларга куелган һәрберсенә дә план куелган. Хәтта гомуми анализ, общий анализ дип әйтәбез. Гана общий анализны да куймыйча, сез әйткән неврологларга да җибәрмичә дә просто менә карыйлар тыштан гына. Вроде бала сәламәт шикелле. Барыгыз, аста бүген безнең прививкагызны ясатып кайтыгыз дип әйтәләр дә, гади әле бәлки эштән ниндидер анализлары туры килмәгән кешегә дә балага да прививка ясатып җибәргән мөмкиннәр. Бу ашыга. Минем үземнең история бар, үземнең танышларым арасында шундый тарих булды. Менә бер яшь кенә гаилә, әле аларның беренче балалары туды. Беренче балалары белән авырлы чагында хатыны тешен ясатканда гепатит С ияртте. Гепатит С ияртте дә хәзер бит инде бала туды, балада әле аның бармы юкмы икәнне билгеле түгел, чөнки бала әле әнисенең нәрсәләрендер йөртәйме, теге нәрсә дип атала? Антителаларын йөртәйе. Әле баланың антителалары чыгып бетмәгән, әнисенең антителалары әле бу балада гепатит С бармы юкмы икәнне белмичә торып, тегеләрне җибәргәннәр инде, ясаганнар АКДСның беренчесен. Мин буларга әйтәм, сез бит әле белмисез, балагызда бармы АКДС, сезнең гепатитсы юкмы, нишләп ясаттык? Белмәдек, безне ашыктырдылар да, ясаттылар да җибәрде. Менә шушлай кешеләрне хаталаныр. Әйтәм, врачыгыз беләдер мисең? Белә бит, ул бу историяны бөтенсен дә белә ди. Менә кешеләрне менә шушындый хаталы юлларга җибәрмәскә тиешләр. Без үзебез әниләр булгачтан ашыктырудан, ашыктыру булдымы ул Гүзәл ханым? Бездә ашыктыру дигән нәрсә юк. Мин шәхсән үзем безнең педиатрга һәм безнең шәфкать туташларына бик ышанычым зур. Чөнки ул һәр вакыт баланы алып килгәч, кара баланың состояниесен, тамак төпләрен тикшерә, температураларын үлчи, давлениеларын, шулдан соң бала сау сәламәт булгач кына безне прививка җибәрәләр. Һәм менә туганнан бирле беренче улымны да, икенчесен дә, өченчесен дә нинди вакцинация бара, менә ничек каралган яшь буенча бөтенсен ясатып барам. Аллаһка шөкер, начарлыклар булганы юк. Һәм менә шуны әйтәсем килә, узган елны әле садикта башладылар противы гриппа дигән вакцинация керттеләр. Шулай согласие сорадылар ата-аналардан, без инде согласие бирдек, олы малайга прививканы ясаттык, ә уртанчысы бераз җүтәлләп торгач, аңа ясалмады ул прививка. Һәм мин нәтиҗәсен шуннан күрдем, кыш буе безнең олы малайыбыз бер дә авыртмады. Менә ул вакцинациянең файдасын күрдем. Аллаһка шөкер. Сез авырдыңызмы әллә вакцинациядан соң? Вакцинациядан соң безнең беренче АКДСтан бер нәрсә булмады, икенчесеннән соң бала йөри башлаган вакыт иде, икенче АКДСта йөри генә, әле генә тәпи киткән иде, аннан соң бер ай тәпи китмәде. Тәпи пока йөрми торды. Аякка ясыйлар бит инде аны АКДСны. Аякка ясагачтан аксый башлады, йөрми башлады, бер аягын тартып йөри башлады, авырта башлады, начар йоклый башлады. Аннан соң үтте ул чор. Мин үзебезнең балага, менә бүгенге көндә мин бу ел бала белән бик күп больницаларда ятырга туры килде. Мин мәсәлән шундый фикердә торам, балалар ныгымыйча АКДСны ясатырга кирәк түгел дип. Чөнки бала тугачтан да менә беренчесен ясаткачтан, беренче без инде теге авырлы чакта кемнәргә барабыз, үзебезнең гинекологларга барабыз бит инде, и бала тугачтан да мин һәр вакыт врачлар белән, гинеколог врачым белән киңәшләшеп тордым да, и ул миңа мондый фикер әйтте. Врачларның шундый неписанный законнары бар, алар үз балаларына бер кашанда бала тәпи китмичә АКДС куймыйлар диде. Без менә моңа әле әйләнеп кайтырбыз. Беренчедән синең сорауыңа гомумән ясатырга мөмкинме, юкмы, баштартырга мөмкинме, юкмы? Әйтеп китәргә кирәк безнең тамашачыларга да, без гомумән башларын бута бетерә алабыз. Шулай бит, Россиядә закон нигезендә теләсә кем прививка сатудан баш тартырга мөмкин. Ә менә Австралиядә ничек икән? Әйдәгез аны карабыз. Австралиядә иммунизация һәм профилактика прививкалар мәсьәләсенә дәүләт тарафыннан бик югары итеп карыйлар һәм бик мөһим игътибар бирелә бу мәсьәләгә. Австралиядә прививкалар һәм иммунизация мәҗбүри. Австралиянең үзенчәлегенә килсәк,
Австралияның аборигенларга, җирле кешеләргә ешрак һәм күбрәк прививкалар ясала. Аларда, әлбәттә, милли проект, милли программа, федераль программа буенча бушка ясала. Австралиядә прививкалар, иммунизация үтмәгән балаларны балалар бакчаларына, яслиләргә алмыйлар. Һәм шулай ук дәүләт тарафыннан түләнә торган акчаны туктаталар. Менә Австралиядә шулай. Инде без шушы видеога китер алдыннан, әгәр дә врачлар үзләре, табиблар балаларына ясатырлар микән дигән сорау күтәрде Чулпан. Менә сез әни кеше һәм табибә. Әни кеше һәм табибә һәм невролог тәле. Невролог турында әйтелеп узды. Берничә тапкыр невролог буларак әйтим әле. Бик күп тәҗрибәм бар, роддомда да эшләгәнем бар. Бик күп балаларны күргәнем бар. Мин әйтә алмыйм берничектә, менә бу бала сәламәт дип, невролог буларак. Беренчедән, бала туу процессы. Хәзерге вакытта сәламәт булып туамы бала туганда? Физиологик булып туамы? Күпме балалар Бәлки электә улай ук сәламәт булмаганнардыр. Аны ул кадәр тикшермәгәннәр дә бит инде элекке заманда. Сәламәтрәк булган шул. Хәзер бик күп табиблар окситоцин куялар, мәсәлән, балалаганда. Чөнки балалаучылар күп җитешми, мәсәлән, роддомда җитешмиләр. Шулай ук аналар бала табалар ятып, горизонталь хәлдә. Бу да физиологик түгел безнең. Булай тапканда күп очракта баланың ишеме дигән әйбер була. Башында кислород җитми. Һәм балага гомумән бала туу бала өчен бик зур стресс. Ул шуның кадәр стресс баланың тууы. Һәм шундый стресстан соң әле иммун күзәнәкләре формалашып бетмәгән. Шунда ук икенче көнне прививка ясау миңа калса дөрес эш түгел. Менә җитди сөйләшү безнең рекламадан соң дәвам итәрбез. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну ноктасы тапшыруы. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан менә шундый күп фикерләр яңгырады. Һәрберсе белән бәхәсләшүчеләр дә бардыр безнең карап утыручылар арасында да. Менә балалар бакчасы мөдиренә сүзне бирәсем килә. Ни дәрәҗәдә менә кемнәрнең әниләр булай уйлый, буларныкы булай уйлый. Бөтен балалар бер бакчага йөри. Шуны әйтәсем килә дә, монда һәр кеше үзенең баласы турында сөйли. Ә менә безгә балалар киләләр, бездә 200дән артык бала. Аның берсесе бер төрле чир белән чирли, икенчесе икенче төрле белән чирли. Хәзер шул хәтле күп авырулар, шул хәтле күп чирләр. Һәм без балалар килгәндә әйтәбез, прививкаларыгызны ясатып килергә тырышыгыз дип әйтәбез. Чынлап та сау, сәламәт бала прививкалы буларга тиеш. Ә нишләп әле бер бала прививка ясатып, икенчесе ясатмыйча балалар бакчасына килеп, анда бит инфекциялар да бар. Инфекция алып кирергә мөмкин сау, сәламәт балага. Ансыда менә минем күзлектән караганда прививкалар кирәк, ул саклану чарасы булып санала. Безнең балалар, менә мин үзем балалар бакчасында, мин 200дән артык балалар исеменнән әйтәм. Безгә прививкалар кирәк. Мин кирәк дип санамыйм, чөнки кешенең үз иммунитеты эшләргә тиеш. Бүгенге көндә кешеләрне шул кадәр теге даруларга ияләштереп бетерделәр. Телевизорны карасаң да дару, тегесен карасаң да дару. Көз җитә икән, ой менә грипп башлана, ой менә фәлән башлана, ой тегән башлана. Хәзер инде теге халык арасында шуны кадәр әйбер җөрейме, менә фуфламицетин дигән әйбер әйме, теге кирәкмәгән әйберне безгә тагалар, менә шулай итеп, шулай итегез, булай итегез, булай итегез, булай итегез дип. Аннан соң ул менә сезонный гриппка каршы прививкаларга мин каршы, кешенең иммунитеты эшләргә тиеш. Ну аны берничә эшләмиләр бит инде, хәтта үзебезнең сәламәтлек саклау министры да ясатты, күрсәтте, мин үзем дә ясатам дип әйтә. Шулай бит. Начар әйберне ясатыр дип икән министр. Мин аңлашам, мәсәлән. Кешенең бөтен әйбергә карата үз иммунитеты эшләргә тиеш. Менә әгәр дә врач, менә безнең монда 2 врач бар, әйтсеннәр әле. Әгәр дә без һамаша иммунитетка карап та тыкшынабыз икән, кешедә кайдан барлыкка китә аутоиммунный заболевание. Аутоиммунный авырулар барлыкка килә, син һаман иммунитетыңны менә былай иттереп үтерәсең, и шуннан кеше инде уже без грипп белән дә дәваланырга була. Шул корпоратив алар кызамык һәм свинкалар белән дә дәваланырга. Но уже инде аутоиммунный дәрәҗәгә килгән. Монда әлбәттә сүзне бирергә кирәк, чөнки Чулпан барыбер син эксперт түгел, шулай бит. Монда тыңлаучылар да хәзер күбесе куркып калырга мөмкин.
Юк, без беренчедән менә ясатмагыз дип әйтмим. Сезонный гриппларга көчләп ясату дигән әйбер дөрес түгел. Без һәр вакытта ата-анага аңлатып, ата-анадан ризалык сорап ясыйбыз. Икенчедән, например, кызамык та ясаттык, эпидпаратит та ясаттык. Без бит балаларның бүгенге көне өчен генә дип уйламыйбыз. Без аларны булачак ата-ана дип кайгыртабыз. Шунда да Искәндәр, менә ни дәрәҗәдә дөрес? Менә балаң барган ди тешен яматыргаймы? Һәм анда шунда да гепатит лектергә була. Ну, Аллам сакласын, төрле хәлләр була. Һәм бу ни дәрәҗәдә син үз үстеңә шунда җаваплылыкны ала аласың? Без әле генә сөйләштек, әйме, бу сакламый дидек, әйме. Әгәр дә ул аңа ләгергә ләгә икән, ул аңа ләгә инде. Әгәр дә анда зарарланган кеше белән, зарарланган инструмент белән эшлиләр икән, монысы. Монда әле генә тәкъдир дип кенә әйтәсең син, шулай? Тәкъдир түгел. Монысы аның чисталык җитмәү дигән әйбер, әйме. Мен кай вакытларда беләм, инструментларны стерилизациягә алып киттеләр әле дигән. Шуның өчен бу бит үзенә күрә ниндидер әти, әни үз өлешен кертергә тиеш, шулай бит? Монда әйбер, әйме. Менә монда хәзер яңгырады. Үзеңә ясатканнар идеме синең? Минем үземә ясатканнар ул вакытта. Юк, хәзер гепатит кына түгел. Ләкин гепатитсыдан бит. Юк, гепатит кына түгел. Гепатитсыдан юк, менә бу хәзер җәмәгать туктагыз әле. Монда хәзер юк, монда хәзер бөтен кеше сөйли башлады. Әйдәгез, берәм-берәм сөйләшәбез булай, әйме. Балалар бакчасы мөдире әйтте, әйме. Төрле ширләр, бик күп ширләр килә диде, һәм монда алып килергә мөмкин диде. Әйдәгез, безне димәк 99% халык прививкаларның бөтенесен ясатып бара. 98 булсын, 97 булсын, әйме. Шуңа да карамастан бик күп ширләр йөри икән, әйме. Димәк, мин ничә икәнен тәгаен әйтә алмыйм. Димәк, шир йөри. Ул бетмәгән берничектә. Икенчедән, министр куйды... Прививка, ул бит инфекционный заболеваниедан ясатыла. Вот балалар, ул шир дигән сүз, ул обычный ОРВИ дигән сүз. Бар календарьлы прививкалар бар, сезонлы. Шулай бит монда тамашачыларга шулай аңлатып китергә кирәктер. ОРВИлар мәсьәләсе ул сайлана торган прививкалар, әйме. Аны ясарга мөмкин ясамаска. Әле безнең мәҗбүри дигән өлешләре бар. Мәҗбүри прививкалар турында сүз бара. Теге мәҗбүри дип әйтерлек инде. Аларны мәҗбүри дәрәҗәсенә куйды инде табиблар, әйме. Безнең хәзер менә министр тегән инде ясатты диделәр, әйме. Бу бит индустрия, җәмәгать. Бу индустриядә бу прививкаларны ясый. Аларны каяндыр сатып алалар. Аңа бюджеттан акчалар бүләләр, име? Бу шул хәтле зур индустрия, аны туктатып булмый. Без әле булай ук тирәнгә кереп китмибез, сыйфат турында да сөйләшербез. Менә 99% дип әйттең бит, шулай бит. Иммунологларның мәгълүматлары буенча, ил буенча балаларның 80% вакциналаштырылган. 80%. Әмма прививкалардан баш тарту нәтиҗәсендә 2017 елда, 16 ел белән чагыштырганда, паротит, свинка белән авыручылар саны 12 тапкырга арткан. Белгечләр фикренчә, бер авыру бала якынча 60-70% баланы зарарлый ала. Бу бит шуннан да без аны эшләтмәс идек. Бер кеше дә баласын телмертәсе килми, шулай бит. Менә мәктәптә моңа ничек карыйларсың? Менә әгәр дә балаларыңны мәктәптә, әйтик, балалар бакчасында әниләр зарланмыймысың? Әниләр прививка ясатыргамы, ясатмаскамы? Менә кемнәрдер ясата, кемнәрдер ясатмый. Юк, андый конфликтлар килеп чыкканы юк, чөнки безнең менә мин үземнең бакча турында әйтәм инде, үзебезнең бакча турында безнең 100% прививкалы балалар бакчада йөриләр. Иң беренче эш алып барыла, вот педиатрлар белән без бергә эшлибез бит инде. Бакчага килер алдыннан аларның бит медкарталары тутырыла. Без әти-әниләргә әйтәбез, сезнең прививкаларыгызны ясатырга кирәк. Без бит әйтмибез аларга, без сезне мәҗбүри итәбез һәм без сезне балалар бакчасына алмыйбыз прививкасыз булмаса дип. Шуңа күрә әти-әниләр куркып та калалардыр инде балалар бакчасына килгәндә. Алар бит шул авырту, һаман да шул авыртудан саклану чарасы дип кабул итәбез бит инде без аны прививканы. Шуңа күрә менә шул ясатырга кирәк дигән әйбер бу очракта ясатмасагыз алмыйбызның синонимы булып яңгырый ул. Беләм мин аны. Мин 5 бала атасы, җаныкие, мин 5 заведующий белән сөйләшкән кеше. 5 бала атасы мин беләм. Салмаган иде, миңа да җигерттереп барып поликлиникадан 3нче КДСны ясаттырдылар. Бәхәсләшә алмыйм. Алай кешеләр безнең прививка ясатканыбыз юк. Беләсез, әйткән шул свинка авыруы гына. Ул свинка бер бала килә, аны 20 бала шунда бөтен группага уланы тарата. Бу бит тоже нормальный хәл түгел. Юк, менә свинка ул бит ярап бала авырды дип, бу бит малайлар өчен бик куркыныч шир. Менә шуңа әйтәсем килә. Менә ул кыз балалар үсә, әгәр дә вакытында прививка алмыйча, авырга узгач, ветеринар оспа, җил чәчәге дип инде әйтелә ул, или кызамык белән авырса, ул бит сорагына карамыйча медаборт дигән сүз. Без шуңа күрә аларны уже кичкенәдән булачак әни буларак тәрбиялибез. Аларның алдагы тормышы өчен кайгыртабыз. Хөрмәтле кунаклар, әйдәгез әле тагын бер аспектны алып, үзе дин
ягыннан караш? Ниндирәк? Әйдәгез, аннары дәвам итәрбез. Әлбәттә, дин күзлегеннән өздереп кенә прививка ярамый дип әйтү дөрес түгел. Чөнки монда һәр өлкәнең үз белгече бар һәм без дин галимнәре хәтта нәрсәнедер бу өлкәдә ярый яки ярамый дип әйтер алдыннан без барыбер медицина, тиб галимнәренә, аларның хезмәтләренә кайтырга тиеш. Шуңа Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә «Фас'алу әһлә зикри ин кунтум ла та'ламун» бер нәрсәне белмәсәгез, барып белгәннәрдән сорагыз ди. Менә безнең хәзер тормышта шундый нәрсә китте, бөтен кеше интернетта, бөтен кеше акыллы, һәр өлкәнең бар үз галимнәре, шуңа күрә прививка мәсьәләсендә дә иң беренче без кайтырга тиеш табибларның ачышларына, табибларның сүзенә кайтырга тиеш һәм шуңа нигезләнеп эш итәргә тиеш һәм әгәр дә бер кеше әйтә икән, мин прививка балаларыма ясатмыйм, бу ярамый һәм мин моны дин күзлегеннән чыгып әйтәм дип әйтә икән, хәтта кайберләр әйтәләр по религиозным соображениям, убеждениям, бу дөрес түгел. Мин моңа каршы. Дин астында монда качырга ярамый. Чөнки дин бу өлкәгә керми, керсә дә табибларның ачышларына, табибларның гыйлемнәренә нигезләнеп керә. Шуңа күрә һәр өлкәнең үз белгече бар һәм шушы белгечләргә без кайтырга тиеш. Шундый фикер. Күршедә дини гаилә яши, аларның 3 балалары бар, беренче, икенче балаларына куйдырылгандырмы, юкмы? Хәер, 3нче балаларына 4 яшь тулды. Без инде хатыны белән күрешеп, сөйләшеп йөрибез инде, без АКДСны ясаттык, алар ясатмадылар. Шуннан 2 яшьтән баласына 2 яшь тулганда балар коклеш белән авырып киттеләр. Коклеш белән авырып киттеләр дә җылы буе интектеләр инде коклештан, анда бала һава сулый алмый, тәрәзәләрне ачалар. Булган неләреме, шундый авырулар. Алар бетерелгән авырулар. Бетерелгәнне бер караганда, аннарсын о җыклап китә алмый, җиткерә, урамнарда җыклатып алып керәләр баланы. Шулар итеп интеккәннән соң бу хатын булай диде. Мин шундый фикергә килдем. Бер баламада ясатмыйм дигән идем, мин хәзер ясату фикеренә килдем дидем. Менә кирәк микән шуны аңлар өчен Искәндәр шул дәрәҗәдә балаларны интектерергә. Инде зур шундый авырулардан, хәтта Сәгъүд Гарәбстанына хаҗга баручылардан да таләп итәләр бит мингитка анда һәм башка йогышлы авыруларга карата прививкалар таләп итәләр. Һәм монда күп кеше бит дини күзлектән карап ярамый дип кенә әйтүчеләр дә бар. Һәм дөресме бу белән синең фикереңчә? Без әле генә без инде берничә тапкыр әйттек, бу әйбер коткарама дигән сорауга без килдек, әйме? Берничә тапкыр куйдык сорауны һәм бөтен медикларда әйтәләр, юк, бу сезне 100% коткармаячак диләр. Шуңа күрә коткармый торган әйбер 100% гарантия бирми торган әйбер өчен әллә була, әллә юк өчен, ни өчен без үзебезнең сәламәтлегебезне, балаларыбызның сәламәтлеген бетерергә тиеш дигән. Аннан соң тагын медикларның күпчелеге медикларның сораганын бар, без эшлибез диләр. Әмма монда ул сүз яңгырады. Бер кайчан да яңа туган балаларына бер медикта ясатмый. Әйеме? Менә шуңа күрә. Инде сез ясаттыгызмы? Мин ясатмадым. Мин һәм хәзер дә ясатмадыгыз. Әлегә юк, әлегә безгә 1 яшь, алга таба карарбыз. Мин табиб буларак һәм ислам динендә буларак әйтим әле шуны. Мин укыдым клин фармаколог. Та ул минем укытучым иде. Һәм ул бик зур галим, бик күп заводларда булган, прививкалар ясаучы. Һәм ул ислам динен тота әлбәттә. Һәм ул безгә сөйләде, шул заводларда үз күзләре белән күргәнне. Мин күрәм, ничек алалар ул возбудительләрне, ул микробларны, бактерияларны һәм сидекләрдә үстерәләр, аларны кулланалар дуңгыз канын, яки кулланалар мөгезле эретерлек канын. Әмма ул мөгезле эретерлек үтерелә ток белән. Ток белән үтерелгәч, ул дин күзлегеннән караганда хәләл булып шутламый. Шуңа күрә сыйфаты, менә ул бит исламда да язылган, артык казымагыз дигән әйбер бар бит. Менә ул дөресме икән? Бу бит инде замана таләбе. Хәзер без шуларга кадәр керә башласак, менә сез моның турында уйланганыгыз бар идеме? Һәм ни дәрәҗәдә уйлаганым юк, уйларга вакытым да юк. Шуны бит сез күп бала анасы, менә гомумән әле сыйфаты хакында да сез ясаткан вакытта менә ниндине ясыйсыз? Франциядән кайтканмы, үзебезнекеме дип сораштырганыгыз бармы? Я булмаса түләүле сораштырганым юк. Мин әйтәм, тулысынча ышанам. Тагын бер кызык әйбер әйме. Менә массовы ясау, бөтен кешегә ясаганда, бөтен балаларга ясаганда ниндидер гади генә бер тәкъдим итәләр, әйме. Шуннан соң баш тартасын икән моннан, алайса әйдәгез без сезгә мондыйын ясыйбыз дип тәкъдим итәләр, әйме. Менә монысы җиңелрәк уза дип. Ягъни медиклар беләләр, монысы начар икәнен, әмма шунга да ясатырга тырышалар. Кем керәшми, кем карышмый. Бар, монысы аны күрсәтмәсләр, сайлау мөмкинлеге юк дип әйтерләр. Менә Чулпан ханым, соңгы сорауны сезгә бирәсем килә.
килә. Шушы зур сорауда, гомумән прививкаларны ясату, ясатмау сорауын шушыны хәл иткәндә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш әти-әниләр өчен? Әти-әниләр өчен баланың сәламәтлеге беренче чиратта. Һәм балага ул сәламәт балага гына куелырга. Прививкаларны менә шуны гына әйтәм, менә монсы акчага, монсы акчасыз, ул дөрес фикер түгел бердә. Әгәр дә бала прививканы яхшы кичерә икән, аңа үзебезнең отечественный живая вакцина дип атал, аны ясыйлар, һәм бала яхшы кичергәндә, калганнарын да шуның белән дәвам итәләр. Әгәр дә бала беренчесен начар кичерә икән, участковый педиатрлар алары үзләре әйтәләр. Сез моны авыр кичердегез. Әйдәгез әле без сезнең белән менә шушы инактивированный ясап карыйк әле дип. Бер кешедәге менә монсы бушка, монсы акчага дигән монда фикер дөрес түгел. Монда баланың ничек кичерүеннән баланың сәламәтлегенә таяныла һәр вакытта дагы. Кайсы гына ата-ана үз баласының сәламәт булуын теләми икән. Һәм шушы зур сорауга җавап эзләгән вакытта да, гомумән моны хәл иткән вакытта да аек акыл белән эш итегез дигән теләктә. Сау булашабыз, исән-имин булыгыз.